кайындашлар, biz гуманитар ярдәмнәр әзерлибез. Менә Лисичанск, Рубежный шәһәрләренә, үзебезнең подшефный шәһәрләргә Алла бирсә ярдәмнәр җибәрәбез. Иң беренче чиратта үзебезнең район халкына, һәм инде үзебезнең эшмәкәрләребезгә, якташларыбызга бик зур рәхмәт. 20 тонналы бүген груз әзерлибез. Инде юлга кузгала. Әлбәттә, инде шушы Лисичанск, Рубежный үзебезнең шәһәрдә яшәүче халкыбызга бары тик исәнлек, саулык телисе килә, һәм инде аралашып, матур тормышта үзебезнең көчле Россиябызда, дәүләтебездә, бөек дәүләтебездә исән-сау яшәргә язсын. Барыгызга да бик зур рәхмәт.